Сәлем, малайлар һәм кызлар, һәм сезнең әти-әниләрегез. Харатна музыкаль каймак хит парадында сез җырчылар тормышы белән якыннан таныша, аларның җырларын тыңлап, клипларын карап, яңалыкларын белә аласыз. Бүген дә шул матур традицияны саклап, тапшыруны иң популяр 15 җырчыга багышларбыз. Минем исемем Айваз Сабиров, без башлыйбыз. Безнең хит-парад тагын бер төсле, эчтәлекле клипка тулаланды. Оригиналь сюжетлы әлеге клипта Мәскәүне дә, Парижны да, хәтта Ерак Антарктиданы да күрергә була. Дөньяның төрле почмакларында яшәүчеләрне нәрсә берләштергәнен Ышадыр хатлар клибыннан күрербез. Премьера клип Азалия Зиннәт. Шағымда хатларыңны алам, қабат-қабат туқып юанам. Айрылу сағышын біраз басып тұрсын, жан жылысы бір ки хатынан. Еректен ерекке көпірлі түзілі, анатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, офықыларыға ұшадыр хатлар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, офықыларыға ұшадыр хатлар. Хат язып жіберім, ақ шышқан жерге, жіберімді күтем жауаплар. Сенде жүрегімнің мәхәббәт хәбәрін, күтәсіңлі санап минутлар. Жүректен жүрекке көпірлі түзілі, анатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, офықыларыға ұшадыр хатлар. Яқты үмітімнің бір рук мәхрім етме, язып жібер жауап саңалама. Хатта тапшырылсын, жауап керек қайтсын, үзлі күткен ярыларға. Еректен ерекке көпірлі түзілі, анатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, офықыларыға ұшадыр хатлар. Yürekten yürekке көпірлі түзілі, анатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, офықыларыға ұшадыр хатлар. Еректен ерекке көпірлі түзілі, анатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, офықыларыға ұшадыр хатлар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, офықыларыға ұшадыр хатлар. Офықыларыға ұшадыр хатлар. Индиваның тормышында шатлыклы яңалыклар бар.
Җырчы беренче зур түземсезлек белән көтеп алган альбомын чыгарырга әзерләнеп йөри. Альбомга 20 җыр керәчәк һәм һәр җырның да авторы, композиторы Илмир Азганов. Шушы көннәрдә генә Индива фотосессияда узып кайткан. Хәзер альбомның дизайнын уйлап бетереп, CD-ны җәй айларында халыкка тәкъдим итәргә планлаштыра ул. Индивага уңышлар теләп калыйк һәм әтиләр дип аталган 14нче урынындагы җырны карап узыйк. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән. Әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле зат диләр, ышану кыен моңа. Әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Әтиләр аз сүзле диләр, хаклык бар бу сүзләрдә. Әтиемнең әйтер сүзе яшеренгән күзләрдә. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Яшүсмер образында чыгыш ясаучы Ленар 21 яшен тутырды. Бу турыда юкка гына әйтмим, күптән түгел Ленар иң якын дусларын гына чакырып, туган көнен билгеләп үткән. Яшьләр мунча кереп, шашлыклар пешереп, уен-көлке белән вакытны матур уздырганнар. Кунаклар арасында музыкантлар да күп иде. Гитарада, баянда, синтезаторда уйнаганнар алар һәм хәтта шул кичне матур кичкенә генә ансамбльдә оештырганнар. Бәйрәм булгач бүләкләр турында да әйтик. Башкаручыга иң ошаган бүләк, йөргән кызы бүләк иткән
сәгать булган. Бу турыда ул миңа да, сезгә дә, аларга да, гомумән барлык ВКонтактеда утырышларга хәбәр итте буга инде. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назлар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа Уникенче урынга да килеп җиттек җәмәгать. Димәк, сүз Ландыш Нигъмәтҗанова турында барачак. Җәйнең 4нче көнендә Ландыш Нигъмәтҗанова туган көнен билгеләп үтәчәк. Җырчы бу датаны әллә ни зур бәйрәмгә санамый. Зурлаган, дистәләгән туганнарны чакырып бәйрәм итми. Гадәттә бу көнне тормыш иптәше Фәрит белән тыныч атмосферада романтик кич уздыралар. Вакытны бер-берсенә генә багышлыйлар икән. Бу елында Ландыш Нигъмәтҗанова 4 июнь Сабан туйларга туры килүенә карамастан, бөтен бәйрәмнәрне читкә куеп, гаиләсе белән ял итәргә уйлап тора. Ә инде 5 июнь көнне сез аны Сабан туйларда күрә алачаксыз. Җырчы гадәттәгечә ялларны озакка сузмый, безне яңа чыгышлары белән шатландырачак. Иркәм йөргән серле бакчалардан, кызыл чәчәк алып кулыма, мәхәббәткә юрак тажын үзәм, сибә киләм аны юлына. Яратмый, юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел, иркәм яратмый. Birinci урында Дамир Зиннатуллин исемле егет. Дамир эстрада сәхнәсендә яңа йөз. Җыр өлкәсендә соңгы вакытта гына ишетелә башлады. Тәүге адымнарын ясауына карамастан, аның инде фанатлары да барлыкка килгән. Бер ханым Ханты-Манси автономиялы округыннан шалтыратып сагынамын җырының рингтонын сораган. Икенче шалтыратуында шәхси тормышы белән кызыксынган. Буйдак икәнен белгәч, кәләш табырга булыша алам дип белдергән. Дамир Зиннатуллин ризалашканмы, юкмы, монысы әлегә билгесез. Ә менә хәзер аның сагынамын җырына төшерелгән клибын карабызыйк. Хисләремә ялкын салып, ни
Урладым карашымны Елмайырга сәбәп табын Сөендердің сен таңқышын Көтмәгәндән Акыш көнді Үтіп кірдің Жаныма Уйларымны Әсир иттің Күңелім сиңа ашқына Сағынамын Таң елдызым Сенсіз қаламын ялдызым Ұмытылам Янарымда Дәва берші жанарыма Қанатланып Ұшып барам Сенсіз бәхетімді тапмам Қараңғыда Яқты ізін Меннен сиңа юлар салған Алды алмам Сандуғашы Күңеліме Юл аштым Ізлейм сені Қиғаш қашым Елмайдым да менен қаштым Сағынамын Таң елдызым Сенсіз қаламын ялдызым Ұмытылам Янарымда Дәва берші жанарыма 10-нчы позицияда безне бер юлы ике гүзәл кыз каршы ала. Кыю кызлар төркеменә берләшкән җырчы кызлар музыкаль кайма хит-парадына күптән түгел килеп керделәр. Шулай булуына карамастан хит-парад позициясе буенча өскә менүен һаман да дәвам итәләр. Сез дә аларга ярдәм итә аласыз. Моның өчен яраткан артистыгыз өчен тавыш бирергә генә кирәк. Сез тавышлар юллый торыгыз, ә без аларның балан җырын тыңлап узыйк. Бала чакта ярытында үсәндер иде балам Күзләре җиткән саен шушы баламны искә алам Бакчаларга йөреп чыгам Әнкәй җыядыр балам Әше дияр иянкән Кулыннан балам кабам Бакчаларга йөреп чыгам Әнкәй җыядыр балам Әше дияр иянкән Кулыннан балам кабам Күзләре җиткәч тәлгәш Кызарып пешкән балам Хатирәләре булып балам Балачак ярында калган Бакчаларга йөгереп чыгам Әнкәй җыядыр балам Әше дияр иянкән Кулыннан балам кабам Бакчаларга йөгереп чыгам Әнкәй җыядыр балам Әше дияр иянкән Кулыннан балам кабам Шундый әйтем бар. Җырын тыңлап каршы алалар, клипын карап озаталар. Клипның сыйфатыннан тамашачы синең иҗатыңны бәяли. Хәзер клипны һәркем төшерә, ә яхшы клипны бары тик үз эшенең осталары гына. Иҗатыңны теләсә кемгә ышанма, сыйфатка өстенлек бир. TMTV Production'ны сайла. Татар шоу-бизнесының әйдәп баручы командасы сиңа менә дигән клип төшерергә риза. Тамашачыны үзеңә гашыйк ит. Бары тик профессионаллар белән эшлә. TMTV Production'ны сайла. Син бит җырчы, син бит йолдыз. Яшь башкаручылар популяр булыр өчен мөмкин кадәр концерт-дискотекаларда, конкурсларда катнашырга тырыша. Алина Әхмәтшина да
шундыйлар рәтендә. Күптән түгел Созвездие йолдызлык конкурсында чыгыш ясап, башкаручы 3нче урын яулаган. 1нче урын алмауына ул бераз гына да борчылмый. Конкурс бик авыр иде. 4000-дән артык катнашучы арасыннан 3нче урынны алуыма да бик шат ул. Шулай конкурс вакытында спонсорлар алган урыннарга да карамыйча, үзләренә ошаган башкаручыларга кәттә бүләкләр дә ясаганнар. Алинә шатланып туя алмый. Финалда аның җилкәсенә өр-яңа тун кидергәннәр. Ике авыл арасы җилдерә ат чанасы, ике авыл арасы да яшьлек картлык арасы. Күңел гөл яшьлекләрдәй, уйлар тиле җилләрдәй, яшьлек чакта йөрдек бездә булып әллә кемнәрдәй. Яшьлек үтеп бетмәгән, картлыгы килеп җитмәгән, димәк әле безнең янар көннәребез үтмәгән. Тиле яшьлек җилләрдәй, тиле күңелләребез, яшьлек картлык арасында бәхетле көннәребез. Акылы дәртедә түгел, һаман яшьлектә күңел, күзләр бар күзләр атарга, ярлар бар яратырга. Без тилереп караганда, ярлар тилмереп карый, ярлар белән яшьлек кала, ниндидер вакыт җаный. Яшьлек үтеп бетмәгән, картлыгы килеп җитмәгән, димәк әле безнең янар көннәребез үтмәгән. Тиле яшьлек җилләрдәй, тиле күңелләребез, яшьлек картлык арасында бәхетле көннәребез. Музыкаль каймакның 8нче урынында Гөлназ Халикова. Башкаручының Туты кышым җырына төшерелгән клибын карар алдыннан яңа видеосы турында да сүрән салып узыйк әле. Әти әни җырына төшерелгән яңа клибында Гөлназ Халиковның гаиләсе, тормыш иптәше улы, әти әнисе белән таныша алачаксыз. Җылы матур гаилә мөхитендә төшерелгән клип озак көттермәячәк. Премьера җәй айларында билгеләнгән. Әлегә исә Туты кышым клибын карап узыйк. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар. Назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем туты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем туты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә, теләгәннәр чынга аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем туты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Дәртле җырга төшерелгән клипны карап, кәефләрне күтәреп җибәрдек. Хәзер азына җитди кыяфәт чыгарып, чираттагы композицияны тыңлыйк. Алда лирик, күңелнең иң нечкә җепселләрен дә кузгатырдай җыр булачак. Кирәкми син дисең. Алина Даутованың музыкаль композициясе нәкъ менә шулай атала. Шактый кызыклы эчтәлекле клип сезнең экраннарда. 7нче позиция. Сөюләрем бәхетемә түгел, үкенергә икәне бирелгән. Йөрәккәем сискәнепләр китә,
Kerekmisin degen sözüngene Kerekmisin desin Kerekmisin Kerekmewem bilem özümden Tegi yüreğine Nişe giredimisin Sinen başka yaşı belirgen Kerekmisin desin Kerekmisin Kerekmewem bilem özümden Tegi yüreğine Nişe giredimisin Sinen başka yaşı belirgen Tegi yüreğine Nişe giredimisin Ömür boyu Sigen yürek bitul İzgilge de tanığı bilmedi Barı seni gönelseydi Anlar miken sime digenni Gerek misin desin Gerek misin Gerekmewem bilem özümde Tek yüreğine Nişe giredimisin Sinen başka yaşı belirgen Gerek misin desin Gerek misin Gerekmewem bilem özümde Tek yüreğine Nişe giredimisin Sinen başka yaşı belirgen Tek yüreğine Nişik iletimsin Konsertlar сезону ябыла. Жай көне җырчылар эшләүдән туктамасалар да тизлекне бераз гына киметәләр. Яңа концерт программасын әзерлиләр, җырлар язалар. Җылы сезонда табигать матур вакытта клип төшереп калырга ашыгалар. Илдар Ахматов исә җәй айларын алдан ук кайгырткан. Бер юлы 3 өр-яңа җыр яздырган. 3 музыкаль композицияның да авторы Айдар Тимербаев. Бер җыр исә тиз ритмлы булса, икесе талгын хисле дип белдерә Илдар Ахматов. Озакламый 3 музыкаль яңалыкны да үзебез ишетә һәм күрә алырбыз. Әлегә 6нчы урын Гомер йомгагы. Гомерләр йомгагы сүтелә Көннәр арты көннәр үтелә Яшәвем мәгънәсе серләре Yüzümden nur bulup bürküle Şillerde ismi şu kirgen Kaytmıyorlar yaşlıkның yılları Bik jitez yigire Degeri ömrüm yımgağı Şillerde ismi şu kirgen Kaytmıyorlar yaşlıkның yılları Bik jitez yigire Degeri ömrüm yımgağı Duyarga jirana sulışın Birirler ömürler tigazga Mizgil kebek gine vakitni Tuqtatasıydı birazga Jillerde ismi şu kirgen Kaytmıyorlar yaşlıkның yılları Bik jitez yigire Degeri ömrüm yımgağı Җырчыларның иң кызыклы яңалыкларын сезгә оператив рәвештә җиткерә беренче бишлекне дә ачып җибәргәнбез. Бүген монда Әлфинә Әсхәмова. Кояш нурлары, кайнар ком, идел дулкыннары. Булар барысы да алдагы минутларда Ерактагы йолдызым клибында булачак. Сезгә җайлап утырырга һәм хозурланырга гына кала. Әлфинә Әсхәмова. Ерактагы йолдызым. Син кояшым, син айым Yiraktagı yıldızım Көңеліңде бәйрем болсын Сиңа бөлек bu жырым Ник булмадың язымда
Рамил Закиров яңа клип үстендә эшли башлаган. Сюжет ягыннан бар да уйланылган. Планнар төзелгән, хәзер җырчы актерлар эзли. Актерлар дип Рамил актив клеш изле гади тыңлаучыларга кастинг игълан итә. Игътибар 3 яшьтән алып 5 яшькә кадәр балаларыгыз булса, яисә 17 яшьтән алып 27 яшьлек егетләр, кызлар, шулай ук 60 яшьтән узган әбиләр, бабайлар категориясенә керәсез икән, җәйге трекка төшереләчәк клипта катнаша аласыз. Haksızlık bilen kilişmem, ağırlıkka girişmem. Sina bulgan his turunda başkalarga sirişişmem. Anlaysın miken sen şuna hislerim şen ikenin. Sorgı bittem, küttem, ışraşular jitkenin. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şu sözümne kot eydem yoksun anşaklarımda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şu sözümne kot eydem yoksun anşaklarımda. Sileriydim sırlarımni ko'ngildagi bulg'anin. Bilsang edi yuragimning nindi hisga to'lg'anin. Sendiyib ota tonlarim, sendib kuyla yozlarim. Bilsang edi shul sizlarda ko'pmi seyu naz barim. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Shul sözümni qotqot eydem yoksun anşaqlarımda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Shul sözümni qotqot eydem yoksun anşaqlarımda. Birinchi ishlik qarshina da kelib bastıq. Endi Rishad Fazliahmedovning yangiliklarına to'xtalib. Xatirlasangiz, Rishadning Qozonda o'zgan sольный konsertida Rinaz ismli yigit chiqish yasagan edi. Ул Rishadning bir туган абысының улы Rinaz булып чыкты. Әйтеп узарга кирәк, Rinaz әле күптән түгел Татар радиосы игълан иткән беренче микрофон проектына да узган егет. Rinaz абыйсы Ришад Фазлиахмедовтан калышмый актив рәвештә иҗат белән шөгыльләнә башлаган. Бәлки алга таба аны зур сәхнәләрдә, зур экраннарда абыйсы белән бер рәттән күрергә һәм ишетергә насыйп булыр. Ә хәзер исә популяр абыйсы Ришад Фазлиахмедовтан бер аңларсың әле җыры. Benim sina kireklikini bir anlarsın Ali. Ömrünün uşarında bulur şunday mali. Sına kalma yarattığını sin anlarga. Sin tırışıma kirek tügel özüzüngni aldarga. Sına kalma yarattığını sin anlarga. Sin tırışıma kirek tügel özüzüngni aldarga. Baksız bana ışalımay bir anlarsın Ali. Ayrılığa şu ağlaul yaşavlarının yerli. Sına kalma yarattığını sin anlarga. Sin tırışıma kirek tügel özüzüngni aldarga. Sına kalma yarattığını sin anlarga. Sin tırışıma kirek tügel özüzüngni aldarga. Эльмира Сулейманова иҗатын яратучылар, сөенегез. Якын арада җырчы бер юлы 2 клип төшерәчәк. Беренче клип күп тапкыр тыңланган, һәр кешенең күңеленә якын булган балам ачы шул балам җырына булачак. Икенчесе, шулай ук без ишетеп өлгергән Минем язым син икән җырына төшерелер дип көтелә. Бу музыкаль композициянең тарихы турында да әйтмичә булмый. Шунда авторлар бу җырны Василия Фаттаховага
язган булганнар. Тик ни кызганыч, Василә әлеге җырны яздырырга өлгермәде. Хәзер җырчының тормыш иптәше Илгиз ул композицияны Эльмира Сөләймановага "Василә сине бик ярата иде, син җырла" дип бүләк иткән. Эльмира үз чиратында җырлап кына түгел, клип төшереп тә әлеге җырны танытырга планлаштырып тора. Ялгызларга бик авырдыр, билеп алса сагышлар. Аерылмасын парлы ярлар, кавышсыннар ялгызлар. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Ялгызларның хәлен белеп, олыларның кадерен белеп, парлап яшигәле, шатланышып сөенеп. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Музыкаль каймакның топ лидеры бүген Алимә Сафина. Ул күп атналар дәвамында безнең хит-парадта яңгырады, үз җырын танытты һәм акрын гына адымнар белән булса да җиңүгә иреште. Шушы көннәрдә башкаручы мәхәббәт турында "Тиз ритмлы син янымда" дигән җыр яздыртып йөри. Бу аның репертуарында икенче җыр булачак. Ул композицияның популярлар исемлегендә булуы яки булмавы әлегә билгесез. Шуңа күрә булганын тыңлыйк. Сөйлә сереңне. Беренче урын. Күзләреңнән кара беләм, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә серегне, аңлармын ипләп кенә. Күзләреңнән кара беләм, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә серегне, аңлармын ипләп кенә. Биш популяр җырчыны тыңлап кына калмадык, иң кызыклы яңалыклары белән дә таныштык без. Шушы урында җиңел сулап, музыкаль кайма хит-парадын төгәл бер атнага ябык дип игълан итсәк тә була. Сезнең белән булдым мин, Айваз Садыров. Пока.